Hayırlı kеш. 2023 елда Башкортстанның Шишмә районында Күчмә халыклар музее төзелә башлаячак дигән хәбәр чынга ашып килә. Ниятләр зурдан, әмма дистә еллар буена сузылып килгән фәнни бәхәсләр бу очракта да үзләрен сиздерә. Музейның эштәлегенә, аның кайда булачагына, нинди максатларга хезмәт итәчәгенә карата сораулар артагына бара. Әлеге музей татар-башкорт тарихын бүлгәләү, башка күчмә халыклар арасында бер халыкның әһәмиятлерәк булуын ассызыклау һәм иң мөһиме зур бер төбәк халкының нәсел шәҗәрәләрен үзгәртеп язу омтылышына китермәсме. Тарихчылар булачак музейга нинди карашта? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыр дәвамында үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешү билгесе. Мәңгелек тема, бетмәс төкәнмәс бәхәсләр инде бу дөресен генә әйткәндә авыр тема, шулай да тотынып карыйк Аллага тапшырып. Беренче чиратта инде шушы Шишмә районында булачак, Башкортстан җирендә булачак дигән җирләр сиңа сорау, ни өчен нәкъ менә шушы урын сайланды һәм бу җирлекнең күчмә халыклар тарихына берәр төрле мөнәсәбәте бар микән? Нигә бу җир сайланды, анысы инде билгеле, аны беркем дә яшермәй, чөнки анда Башкортстан территориясында иң яхшы сакланган урта гасыр мирасының һәйкәлләре бар. Ул Хусейнбек төрбәсе дип әйтәйек инде һәм Түрәхан төрбәсе. Алар бөтенесе дә 14-нче гасырда төзелгән. Хусейнбек төгәл әйтсәк инде. Түрәханны хәзер сорау астында тора. Һәм шул вакытта алар билгеле бина булып, аларны тарих вакытында тарих чыганакларда да күп язылган алар турында. Мәсәлән, 18-нче гасыр азагында герман галиме Симон Палас алар турында язып китәм. Һәм хәзерге көндә дә күп язылган. Һәм бу тарихи һәйкәлләр белән Башкортстан территориясына ислам дине керү шулай ук бәйле тарихында. Һәм инде шулар белән бәйләп, монда инде зур интерактив музей төзергә план корыла. Шульганташта кебек, менә Шульганташта как раз бу елны матур итеп ачтылар. Интерактив музей зур итеп, менә шундый ук монда Шишмә районында төзеп, бу башкорт тарихының мирасының һәйкәлләре дип һәм бу башкорт җире дип шундый ниндер ныгытма төзер өчен дип әйтәм инде. Менә бу музейны төзергә планлаштырылды. Җирлектә кемнәр яши илнар? Менә хәзерге көндә Шишмә районында күпчелек халык анда татарлар. Музейны салу өчен барбер тарихи нигез кирәк бит инде. Менә бу очракта Шишмә районында музей салыр өчен нинди тарихи нигез бар? Катлаулы сорау дидегез, ул чыннан да бик катлаулы сорау. Менә узган елның декабрь башында Башкортстанда, Уфада халыкара конференция булып үткән иде. Пленар утырышта шушы булачак музейның концепциясы тикшерелде. Һәм анда шулай ук бик күп сораулар барлыкка килде. Сездә булдыгыз әлеге конференция? Шул сорауларның берсе, бу музейны салу кирәк микән дигән фикердә туданда, сорауда туды. Чөнки Башкортстан дәүләт университеты каршында Кузеев, ул археолог, ул этнограф, археология белән дә шөгыльләнде бераз. Кузеев исемендәге археология һәм этнография музей бар. Шул тикле яхшы музей. Материаллар менә дигән. Икенче, бик күп шөгыльләнде Башкортстан халкының, башкорт халкының тарихы белән Нияз Габделхак улы Мәҗитов. Беренче урында менә концепциясе ягыннан Россия галимнәре тарафыннан кабул ителгән концепция Кузеевныкы. Аларның бөтенләй башкортларның килеп чыгышына карата карашлары ике төрле. Мәсәлән, башкортларда бар археологик яктан караганда инде Кушнаренкова һәм Кара Якуб археологик культурасы аларны галимнәрнең төп өлеше угорлар ди. Ягъни Ханты, Манси, Венгер халыклары калдырган. Мәҗитов юк, алар төрки халык, башкортлар дип килә. Ә бит булачак музейның үзәгендә башкорт халкының урта гасырлар тарихы торырга тиеш. Менә шушы төп проблема әле хәзергә тикле
шешелмәгән. Сез тарихчы буларак, сезнең карашыгызда бу музей кирәкме шул җирдә, юкмы? Беләсезме, монда тагын да ныграк өйрәнергә кирәк. Менә шушы Кара Якуб һәм Кушнаренко кабиләләре калдырган тавыкларны, этносын билгеләргә кирәк. Барыбер бәхәсте нәрсә. Бик теге кирәкмәгән нәрсәгә тотынмадылар дигән фикер туды. Барлык археологларда шушындый нәрсә. Күренеп тора инде, әгәр дә Мәҗитов концепциясе буенча баралар икән, аның концепциясе фән ягыннан тәнкыйть уята, әмма башкорт галимнәре аны яклап чыга. Ягъни, менә алар башкортлар кем? Алар инде болгарларга караганда, татарларга караганда күптән бу тирәдә булганнар, безнең эргатикле хәтта. Шуңа күрә менә бу нәрсә бик зур сораулар туды. Бу аңлашыла, Альберт әфәнде, 14-15 гасырлар Алтын Урда чоры архитектурасы, татар телле кабер ташлары, татарлар яшәгән Чишмә районы бүгенге көндә һәм Күчмә халыклар музее. Археология ягыннан карасак та, бу ике катлам бер-берсе белән бик тәңгәл килеп бетми кебек миңа. Бу тема миңа бик якын, чөнки беренчедән мин күп еллар Орта Азиядә эшләгәндә күп миңа якын архитектура һәйкәлләрен өйрәндем. Һәм 6 заповедникны ачканда катнаштым. Монысы бер ягыннан, һәм Алтын Урда шәһәрләрен өйрәнергә туры килде. Икенчедән, Башкортстанда мин бик күп булам, чөнки минем хатын Чишмә районыннан. Ул районны яхшы беләм. Монда әйтеп китәргә кирәк. Бу сезнең сорауларыгызны 3 нәрсә юнәлештә әйтергә кирәк. Беренчедән, нигә бу проект кирәк? Нәрсә ул күрсәтә? Башкорт халкына и вообще, булай Россия буенча. Икенчедән, бу һәйкәлләрнең конкретно, өченче нәрсәгә бу килеп чыга. Беренчедән әйткәндә, һәр яңа яшь милләт, яки әйткәндә, һәр даже иске милләтләрнең дә бер шуры була. Мәсәлән, монда башкортларны алганда, башкортлар төрле проектлар белән чыгып карадылар. Уфа 2, Фаяз Хузин яхшы белә, 1500 еллык Уфаны эшләргә килеп чыкмады, Салаватның юбилее һәм башка нәрсәләр. Ләкин Башкортстанда зур эшләр эшләнә. Мәсәлән, һәйкәлләр куялар, Шамуратовның, Мустай Кәримгә һәм башкаларны зур эшлән бара. Музей төзү ул бик файдалы кирәктер дә бер яктан. Чөнки күчмә халыкларның тарихын күрсәтү кирәк, ләкин әйтергә кирәк, нигә менә бу җирдә куярга тырышалар, именно Чишмә районында, аны башка җирдә үткәреп була. Фаяз әйтте, Кузеевның институтында да күп нәрсәләр эшләнгән. Пшенючник һәм башка археологлар вакытында күп эшләделәр. Оренбург өлкәсендә, Аркаимнада алар үзене китәргә тырыштылар. Андый проблемалар без күп Башкортстанда. Чишмә районындагы булган 2 һәйкәлне караганда, мин менә вакытында Алтын Урда шәһәрләрен чагыштырганда, ул Турахан һәм Хусейнбекнең мавзолейлары, Хусейнбекнең мавзолее 1920 гасырның башында бераз реставрация булды, үзгәрешләр кирде, формасын югалтты, ләкин Тураханны караганда, ул миннән әйтәм 40 таштан дип, дикик җирле материалдан эшләнгән. Урта Азияны караганда, Алтын Урданың җирен алганда, бу традицияның карап чыкканда, бу Сырдарья җирләре, бу Күне Ургенч, безнең Болгар, Кырымда, Төньяк Кавказны алганда һәм Казакъстанның җирендә булган бүтән һәйкәлләр моңа туры килә һәм мин әле күптән түгел монда передача килгәндә махсус карап чыктым, интернеттан нәрсә язалар моның турыда, шок катырдык, бүтән нәрсәне башкортлар белән бәйләгәннәр, легендалар килеп чыккан мифлар. Мәсәлән, Яссавины алаларда, анда Туркестан инде хәрби Көньяк Казакъстанда Яссавиның исеме белән бәйлиләр Хусейнбекне мәсәлән. Ул Хусейнбекнең мавзолее кешенә дип әйтелә Иран телендә. Аның ул 1340 елларга туры килә. Альберт әфәнде, тирәнгә кирип киткәнче менә башкортларда тукталыйк. Раил Равилович менә башкортлар дип әйтте, Альберт әфәнде, нигә кирәк? Бу башкортларга нигә кирәк дигән сорау биргән сезгә. Миңа калса, бу сәяси проблема. Әлбәттә, музейлар кирәктер инде ул, ләкин музей
Менә күчмә халыкларның музее кая булырга тиеш? Башкортстанны алсак инде әйтик, менә шул төньякларда башкортлар иштәктәр торган җирдә булырга мөмкин дип әйтәсем килә минем. Менә көнчыгыш өлешендә башкортлар торган җирдә бу бит сәяси проблема. Моны билгеле, менә чын татар җирендә, менә әлбәттә әйтмешли Акташтан салынган Болгардагы шикелле татар телендә язылган, татар җирендә салынган һәйкәлләр, ул инде әлбәттә татарның мирасы дип күрәм мин. Башкортка аның бернинди катнашы юк. Менә шунысы да әйтеп китәсе килә. Менә әлбәттә әйтеп китте инде. Менә ул традициялар Урта Азиягә туры килә. Мин моның белән бик үк килешеп бетмим. Нәрсәгә дисәгез аңлатам. Менә мәсәлән Акташтан салынган Алтын Урда чорындагы һәйкәлләр, алар ике регионда гына бар. Болгар тирәсендә, Болгар олысында, хәзерге Татарстанда һәм Кырымда. Урта Азиядә, Казакстанда анда Акташ юк, анда кирпичтән салганнар. Далаларда таш юк анда. Менә монда Илнар Тадрис әйтте. Менә бу ташлар, алар хәзер билгеле инде. Алар Татарстан җиреннән алып килгәннәр, татарлар аны төзегәннәр. Аның бит әле менә ташларын укысаң, алар безнең татар телендә язылган. Ул вакытта башкортлар үпкәләмәсләр дип уйлыйм инде мин, өметләнәм. Ул вакытта аларда алфавит та булмаган, әлбәттә татар җире булган инде, банда татарлар торганнар. Булганнарның бер вилаяты да булып торган Чишмә. Әлбәттә Алтын Урда. Аннан соң менә бу Тураханның һәйкәле мин аны бераз соңрак чорга карый дип уйлыйм. Казан ханлыгы чорына карый дип. Чөнки менә ул һәйкәл ул күбрәк әнә Касыйм шәһәрендәге Касыйм дөрбәсенә дә ошаш. Аннан соң менә Казанда Казан ханлыгы чорында булган әнә безнең Кремльдә дөрбәләргә дә ошаш. Димәк, менә бу Алтын Урда һәм Казан ханлыгы дөрбәләре дип мин аны шулай дип күрәм. Күчмә халыклар музее төзелә калса, аның урыны кая булырга тиеш? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Таян нуктасы студиясында Башкортстанның Чишмә районында Күчмә халыклар музее ачылачак дигән хәбәрне эшкәртүне, анализлауны дәвам итәбез. 2022 елда бу яңалык таратылган вакытта, ул вакытта Россиянең Фәннәр академиясе президенты Александр Сергеев, ялгышмасам, шундый фикер әйткән иде. Әлбәттә, музейлар кирәк, ләкин без күчмә халыклар турында сөйлибез икән, без дәүләтчелек яки бер генә башкалага ябышып ятып, бер халыкны, бер дәүләтне генә күтәреп чыга алмыйбыз. Ахыр чиктә Казакстан яклары бар, Монголия яклары бар, һәм бу очракта без әлеге музейны эшләгән вакытта бу халыкларны да җәлеп итәргә тиешбез, һәм географияны киңәйтергә тиешбез дип. Бу уңайдан, мисал өчен, Татарстан галимнәрен чакыручы булдымы әлеге концепцияны эшләүгә? Бу турыда берәр мәгълүмат бармы безнең кунаклар арасында? Ул музей чыннан да атала бит башкортларның гына түгел, Евразия күчмәннәрнең цивилизациясы музее атала. Һәм бу яктан караганда тагын минем күңелне бераз тырный торган нәрсә бар. Чөнки башкортлар үзләренең яшәү территориясын шул кадәр киңәйттеләр ки, соңгы вакытта фәнни хезмәтләрдә бу Төньяк Боз океанына тикле барып җитәләр алар башкорт территориясе дип. Һәм безнең Идел Болгарының яртысын диярлек биләргә кадәрге өлешен биләрне кертеп, аларны да шул башкортлар территориясына кертеп куялар. Менә шушындый концепция кабул ителсә, бу һич тә дөреслеккә килә торган нәрсә булмый инде. Шуңа күрә бик җаваплы карарга кирәк бу эшне. Менә чыннан да Күчмә халыклар музееның бер кагылышы булмаган җирдә төзү ни дәрәҗәдә дөрес, ни дәрәҗәдә акланган дип уйлыйсыз, Римзил абый? Альтернатив фикердә дип әйткән игез. Мин моны тыңлап торам, кызыл көймәгә басмыйм. Күңелемдә әлбәттә басасы килә, минем беләсем килә галимнәрнең борчылуларының сәбәбен һәм ике галимнең барып кайткан конференциядә укыдым, газетта мәкаләләрен, аргументларын белдем һәм шундый гаҗәпләнү хисләре дә бар миндә әлбәттә. Миндә сезнеке кебек шулай чыннан да нишләп ала икән ул Чишмә районында куйганнар, ни аны Хайбуллада яки Зауралиядә эшләмәгәннәр башка дигән сорауда туа ул беренче. Ләкин хәзер мин бик үземне тыныч хис итәм. Бик күп өйрәнмәсәм дә, бүген Яндексны ачтым да, шушы музейның исемен суктырдым. Ачылып китте, шушы проект турында информация.
Значит, музей кочевых цивилизаций Евразии, народов Евразии. Анда гомумән башка турында сүз, башка дигән сүз юк. Һәм анда әлбәттә Ради Хабировның фикере бар, һәм анда туризм дигән бар. Ягъни алар шундый итеп мәгълүмат бирелгән рәсми мәгълүматлар арасында менә шушы туристларны җәлеп итер өчен мин булай уйладым, шундый тәэсир калды миндә. Болгарга килеп бик күзләре кызган, безгә дә шушындый заповедник кирәк бит. Тем более дип әйтик, Шульганташ тау тишегендәге музей эшләгәннәр бит. Шаккатыргыч бит. Бездә андый пещера да юк, бит. Ләкин музейлары бар, монсы белән килешмәс идем. Музей онсы бар. Шуннан соң аларның археология музее Аксаков урамында Нияз Мәҗитов ачкан шушы ни бар. Ягъни монда чыннан да бу шушы эшне оригинал археология, андый археология музее кызганычка каршы бездә юк әле. Мин шуны караганда Огайны бу башкортлар тырышалар безне куып тотарга, Болгар булмаса да, Болгарга ашаган, Болгарның пычмагындагы биналарында тапканнар, безнең Казан ханлыгының перифериясендәге тапканнарда. Шуны эшләгәнә, ягъни бу шундый пиар акция Башкортстанның һәм башкортларның дәрәҗәсен күтәрер өчен, ләкин бу Евразия, әгәр дә бу галимнәрнең гыйльми конференция булган икән, беркем камачауламый, үзебезнең концепцияны, үзебезнең музейда яки башка төрле чакта яңгыратырга, шушында телевизорда гына без менә бераз гына соңрак әйләнеп кайтырбыз бу концепция турында. Сәбәбе монда совсем башка нәрсә. Менә Шулганташны ачканда Хабиров четко әйтте, бу татарныкы түгел, бу үзбәкләрнеке дип тамирлан. Менә шуңа китә ул, шул күп нәрсә проблема. Бит монда караганда бу һәйкәл 1000-дә үзбәк ханга туры килә. 1312-42 елларга шул заманга. Монда менә Хусейнбекне караганда 1341 кабер ташында язылган. Һәм Тураханны караганда менә архитектурасын бөтен Урта Азиядагы һәм безнең Алтын Урда шәһәрләренең структурасына туры килә. Беренчедә менә бу мавзолей торган урын, аның полностью сез мине аңлап бетмәдегез. Мин әйтмәдем инде материаллардан, мин әйттем стилен. Монда стеналары, барабаны, куполы, пиштак керә торган җире полностью шул безнең Алтын Урда һәйкәлләренә туры килә. Монда Тамерлан дип Тамерлангны әйткәндә, Тамерланг соңрак Алтын Урдан шәһәрләрен җимергәндә монда үткәндә, ләкин ул безнең Алтын Урда культурасын үзләштергән Үзбекстанда хәзерге мондагы поэтому бу алар әйтәләр, я бу башкортныкы, я бу үзбекнеке, үзбекнеке. Анда мин ишеттем, җитәкчеләр әйткәндә, Үзбекстанга барып кайттым, шул ук һәйкәлләрне күргән. Просто бу моны специалист булырга кирәк, бу Алтын Урда чорындагы һәйкәлләр. Шуның өчен менә бер кабер ташы, мин Горостовичны Геннадийны сездә яхшы беләсез, бик зур специалист кабер ташлары буенча һәм каберләрне өйрәнү буенча, ул менә Хусейнбек зияратында беренче кабер ташы тапты, һәм аларны өйрәнделәр бик матур, һәм Терме авылындагы янындагы Тураханның анда язылып куелган бер кабер бар. Сахиб Жамал. Ул конкретно күренеп тора, конкретный кешеләр бар. Бу һәйкәл 1340-30 елларга туры килә. Шулай Алтын Урда турында дип. Алтын Урда монда үзбәкләрдә түгел. Килеп җиттек без сезгә, Фәйзил агабый. Бик озак килдек. Үзегез дә ярактан булгач, ачуланмагыз инде. Музейлар булу әлбәттә бик әйбәт күренеш. Ачылсыннар гына, ләкин музейның бит әле аның музеификация функциясеннән кала, әле тагын бит әле фәнни өлкәсе дә бар. Ул өйрәнергә тиеш, ул агартырга тиеш. Һәм әгәр дә музей шушы җирлеккә килеп утырган икән, димәк аның йогынтысы тарала башлый дигән сүз. Бу уңайда менә ул фикерләр әлеге төбәк халкының шәҗәрәләрен үзгәртә башлар дигән курку юкмы? Юк. Мин бер дә курыкмыйм. Ни өчен? Иң беренче мин башкортлар өчен сөенәм. Менә бу идея. Музей оештыру бик зур әйбер. Менә бит безнең Зиядә музейыбыз бар име? Халыкара күтәрелгән, безнең Татарстан өчен генә түгел, бөтен халык өчен. Бөтен дөньядан килеп карыйлар. Бөтен христиан иле килә монда. Болгарыбыз бөтен мөселманнар өчен, бөтен дөньяда яшәгән мөселманнар өчен үзәк. Алар үзләренә шундый ук әйбер эшләр килә. Шуңа күрә аларга ярдәм итәргә кирәк монда. Шакыралармы соң? Без аларга каршы чыгарга тиеш түгелбез.
Biz аны бер нәрсә эшләтә алмыйбыз. Алар аны ачачаклар. Сер итеп кенә әйтәм, Зөядәге музейны эшләгән вакытта без шулай ук катнаштык. Менә Фаяз Шәрипович монда ялганларга бирмәс. Без анда беркемгә дә каршы бер сүз дә әйтмәдек. Менә бу өлешендә шулар яшәгән, бу өлешендә шулар булган. Менә бу катламнан шуны сөйләде, бик матур әйтеп аңлатылды. Монда бит алай түгел. Җегетләр сәясәт бит. Моны атлап узып булмый. Файзел Хак абый әйтмешли. Концепция фәнни нигездә корылырга тиеш. Ул фәнни Ансы бер яктан Менә хәзер музей төзелә икән. Бөтен галимнәр каршы, Башкортстаннан булмаган галимнәр каршы бу музейга. Татар галимнәре үз сүзләрен ничек җиткерә алачак? Аларның сүзләрен ишәтәчәкләрме? Үзебездә күрсәтсеннәр Менә кызганычка каршы әйтергә тиеш менә бит. Мажитовлар укылу дигән конференция булды. Анда менә бу концепция каралды. Бөтен төбәктәге галимнәр бу музейның концепциясына каршы килде. Нигә? Чөнки аның фәнни нигезе юк. Иң беренче фәнни нигезе бу территория, бу күчмә халыклар, кочевое скотоводство дип әйтәйин, бу территория кагылмый, чөнки мондагы климат буенча круглогодичный кочевой скотоводство алып барып булмай, монда только полукочевой алып барып була. Монысы беренче момент. Икенче момент, менә бөтен галимнәр каршы килгәндә, кайбер безнең Татарстан галимнәре ниядер хуплаганнар бу концепцияны. Мин аны аңлап бетмим. Нигә? Чөнки ул матур идея кебек күренәдер, ләкин Ремзел абый безнең Бишбүләк районыннан ул бик яхшы белә. Ул ничек матур концепциялар ничек Башкортстанга тормышка ашырылыр ул. Менә мәсәлән, Фатих Кәрим музее бар, Аит авылында, Татарстан 25 миллион бирде аны реконструкцияга. Фатих Кәрим билгеле татар язучысы. Менә сез һәр буын барасыз Аит авылына, керәсез ул музейга, анда хотя бы бер хәреф әйтелгәнме ул татар шагыйрь икәне? Юк. Чөнки аны башкорт хакимияте, башкорт язучысы буларак итеп күрсәтеп, инглиз, урыс, башкорт телендә күрсәткән. Анда татар дигән бер сүзе дә юк. Менә бу музейда тоже шулай ук булачак. Нигә? Чөнки аны алып баручы концепциясе ансы. Юлдаш Юсупов, ул башкорт курултайының рәисе, ул татарны күрмәй, менә бу татарны башкортлаштыру сәясәтенең идеологы. Һәм икенче аның җитәкчесе Данир Гайнуллин, ул менә бу Шульганташны төзеде. Элек ул башкорт наследиянең директоры иде әле, менә 2-3 ел элегрәк һәм Уфадагы бөтен татар биналарын җимерүгә ул гел имза куеп ятты. Шуңа күрә гадилек булмай, урысларда бар простота хуже воровства дип, шуңа күрә үз-үзебезне алдамыйк җәмәгатьчелек. Шуны аңларга кирәк. Фәндә булса беркем каршы түгел. Ну аның артында бит сәяси идеологлар тора. И без алы нинди идеологларны беләбез. Илнар белән килешә, менә җәмәгать күз алдыбызга китерик. Мәсәлән, шушы музейны төзеделәр име? Музей кочевых цивилизаций. Анда татарга урын калдырмы икән? Юк. Юк, вряд ли. Чөнки 16-нчы гасырда, 15-нчы гасырда, 14-нчы гасырда ул вакытта татар халкы, ул вакытта уже күчмә халык булмаган. Аның бай культурасы булган, шәһри культурасы булган, әйме? Димәк, менә шул музейны төзегәч, анда шул башкорт культурасы гына булачак. Мине дөрес аңларга кирәк, мин бу музейга каршы килмим. Ләкин музей, ул менә әйтәм бит, менә төп башкорт торган җирдә төзесеннәр. Мәсәлән, менә Көнчыгыш Башкортстанда, ана Урал якларында, ана Төньяк якларда, анда төзергә була, без каршы килмибез. Монда бит төп мәсьәлә нәрсәдә? Бу Болгар чоры вакытында да, Алтын Урда чоры вакытында да, Казан ханлыгы чоры вакытында бу татар җире булган. Татар авыллары булганында нинди анда күчмә халык булсын. Без буга каршы чыга алмыйбыз, чөнки һәр субъект федерациянең үзенең фәнни галимнәр үз фикерләрен әйтәләр, без дә шулай дип әйтәбез. Хәзерге субъектларның территориясына карап без тарих төзибез. Урта гасырда бу чикләр булмаган, башкача булган. Шуны карарга кирәк. Мин дә бу музейны хуплыйм бер яктан, но не такой форме. Менә Чишмә районындагы булган бүтән архитектура һәйкәлләре, археологиялары өйрәнеп бетелмәгән. Бу бит Алтын Урда вакытындагы зур шәһәрчекләр булган. Шуны унутмаска кирәк. Иң мөһиме шул, безгә тарихчыларга һәм археологларга Башкортстан тарихчылары һәм археологлар белән бергәләп эшләргә кирәк. Менә шул вакытта гына мәсьәләне хәл итәргә була. Аерым бер концепцияга килергә. Концепциясе әзер, сез әйткән музейның аны тормышка ашырырга гына кирәк. Үткәнен белмәгән генә түгел, үткәнен үзгәрткән халыкның да киләчәге юк, җәмәгать шунысын онытмый, һәм миңа калса, бу музей, булачак музей татар-башкорт арасын җайларга менә дигән форсат, һәм бу очракта инде татар галимнәрен һәм башка төбәк галимнәрен дә бу эшкә кушарга һәм чакырырга гына кирәк. Иң мөһиме тарих булып калсын, сәяси уеннарга башка җирлектә җитәрлек, таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.